Ан Әби Хурайрата. Әби Хурайра хәбәр итә, кала кала Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе әйткән, инна әвәлә зумратин ядхулунал җәннә аля суратил камар ләйләтил бәдр. Җәннәткә җәннәткә иң беренче кергән төркем, ягъни иң беренче керүче төркем тулы ай төнендә, ягъни э, тулы ай шикелле булачак. Тулы ай төнендә тулы ай шикелле булачак. Менә э, тулы айның тулган вакытында төннә чыгып карасагыз, ай, ай аппак булып, түгәрәк булып, зур булып яктыртып тора бөтен җирне. Һәм җәннәткә иң беренче кергән төркем шушы тулы ай сыман булачаклар, ягъни шулай балкып торачаклар. Валлазина ялунакум гала ашадди кәүкәбин дурриин фи фиссамаи идаатан. Ә инде алардан соң кергән икенче төркем күктәге иң якты йолдыз шикелле булачак. Ла ябулуна ва ла ятагавватун. Һәм инде шушы җәннәткә кергән төркемнәр, алар кешеләр, алар аларның кече йомыш һәм олы йомыш үтәргә хаҗәтләре булмаячак. Ягъни кече йомыш һәм олы йомышларны алар анда үтәмәячәкләр. Ва ла ямтахитун, шулай ук сеңгермәячәкләр. Ва ла ятфилун, һәм инде төкермәячәкләр. Әмшатухум захаб, һәм инде аларның тараклары, шушы җәннәт әһелләренең тараклары алтыннан булачак. Ва рашхухум, әйе, ва рашхухум әл-миск, һәм аларның тирләре хуш исле булачак. Шушы җәннәт әһелләреннән чыккан тир хуш исле булачак. Ва маҗамирухум әл-улуа, һәм инде бер минут. Һәм инде аларның җәннәт агачыннан төтендергечләре булачак. Менә бүгенге көндә күргәнегез бармы? Гут агачы бүген, мәсәлән, безнең якларда таралмаган ул, гарәп илләрендә таралган. Кешеләр гут агачын төтенләндерәләр һәм ул хуш исне бөтен өйгә хуш ис тутыра. Бүген хәтта бездә кайбер мәчеттә аларны бөркиләр шулай шушы ис белән. Һәм инде җәннәт әһелләрендә дә шулай ук җәннәт агачларына шундый бөркеткеч, шундый төтенләндергеч булачак. Ва әзваҗухум хурул гайн. Һәм аларның хатыннары хур кызлары булачак. Ахлакухум галя хулукин галя хулуки раҗулин вахидин. Һәм җәннәт әһелләренең барысының да әхлаклары бер кешенең әхлагы шикелле. Бөтенесенеке, бөтенесенеке бер тигез булачак. Галя сурати әбихим Адам ситтуна зираган фиссама. Һәм инде аларның буйлары, җәннәт әһелләренең буйлары, аларның беренче, беренчедән йөзләре, әтиләре Адәм шикелле булачак. Һәм аларның буйлары ситтуна зираг, ягъни якынча 33 метр биеклектә булачак. Аңладыгызмы? Җәннәт әһелләренең буйлары 33 метр якынча биеклектә булачак. Бу хәдистә күрәбез, җәннәт кешеләренең дәрәҗәсе, хәтта керү сыйфаты төрле булачак. Җәннәт әһелләренең дәрәҗәсе, хәтта керү сыйфатлары төрле булачак. Кемдер беренче, кемдер ахырда, кемдер 50 елдан соң, кемдер 10 мең елдан соң керәчәк җәннәткә. Һәм инде болар барысы да кая әйләнеп кайта? Аларның гамәлләренә. Аларның шушы дөньяда эшләгән гамәлләренә. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә: "Васаригу иля магфиратин ва җаннатин гардуха самавати вал ард. Угиддат самавати вал ард угиддат лил а? Угидда лил угидда лил муттакин. Аллаһ субхана тәгалә әйтә ди: "Ашыгыгыз ди. Ашыгыз ди Аллаһның гафуына. Аллаһның гафу мәгъфиратына һәм җәннәткә. Угиддат кемнәр өчен әзерләнеп куйган? Тәкъвалар өчен әзерләнеп куйган. Шуңа күрә бу дөнья ул ярышу. Ярышу. Без монда бөтен көчебезне түгәргә тиешбез. Шушы дөньяда биналар салып калдырыр өченме? Гаражлар салдырып калдырыр өченме? Акча җыеп калыр өченме? Юк. Аллаһның мәгъфиратына, Аллаһның җәннәтенә. Шуңа күрә бүген кеше үзенең көнлек кәмәлия, көнлек, ягъни үзенә кирәкле булган нәрсәсен алганнан соң ашарга, э, анда максимально минимальный расходларга алганнан соң аның бөтен көче кая багышланырга тиеш? Шушы Аллаһның мәгъфиратына, Аллаһның җәннәтенә. Ягъни 30 елмы, 20 елмы, 10 яшьме сиңа бүген, 40 яшьме, аерма юк. Кемдер әйтә, мин пенсиягә чыккач, э, гыйбадәт кыла башлыйм дип. Каян белән син ничә яшькә кадәр яшәячәгеңне? Әгәр зиратка бүген барсаң, зиратта булган күп кешенең э, каберенә карасаң, анда яшьләр. Яшьләр. Шуңа күрә син бу ничә генә яшь булмасын, син ашыгырга тиешсең. Ә инде бигрәк тә 40 яшькә җиткәнсең икән, 50 яшькә җиткәнсең икән, димәк, сиңа инде бернинди вакыт та калмады. Синең бер вакытың да калмады. Син бүген бөтен эшеңне ташлап, гыйбадәткә ашыгырга тиешсең. Әгәр дә килә, э, Мәдинәдә яшәүчеләр, Мәдинәдә яшәүчеләр инде 40 яшьтә бөтен эшләрен ташлап мәчеткә бара торган булганнар. Инде 40 яшьтә бөтен эшләрен ташлап мәчеткә бара торган булганнар. Хәтта бүген күрергә туры килә, Мәдинәдә менә бүген кем гомрага, гомра кылырга килә, карагыз, игътибар итегез. Мәчеттә алдагы сафта гел бер кешеләрне күрәсез. Инде 50-60 яшьтәге бабайлар иртәдән килеп кичкә кадәр мәчеттә утыралар. Гел Коръән укыда, гел намаз укыда. Ә без бүген күрәбез, безнең 50-дә, 60-та, 70-тә кешеләр һаман туктамыйлар. Һаман нәрсәдер җыялар. Әйтерсең, аларның ахыр көннәре җитмәячәк. Әйтерсең, аларның ахыр көннәре җитмәячәк. Аллаһу алям. Дәвам итәбез.